Айләскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Мәскәү шәһәрендәге гастрольләре һәм аның мондагы татар милләттәшләре белән очрашу урыны нәкъ менә шушы җирдә, мин басып торган бинада үтә. Әле алай гына да түгел. Без бу очрашулардан соң да үзебезнең аралашуларыбызны дәвам итәбез. Менә мин һәр даим әлеге мәктәпкә яраткан кунак булып кына түгел, билгеле шәхес булып киләм. Ни өчен монда киләм? Чөнки монда татар мохите, монда татар рухы, монда әти-әниләрнең тәрбиясе белән бергә сәнгатькә дә мәхәббәт тәрбияле, туган телебезгә, милләт телебезгә һәм дә инде бай тарихыбызга мәхәббәт тәрбияләнә. 1186 мәктәп юкка гына Муса Җәлил исемен йөртми. Муса Җәлил дә шулай милләтебез сагында торган. Муса Җәлил дә үзенең шигырьләрен, үлмәс әсәрләрен татар халкына яңгыраткан. Мин Мәскәү каласында шушындый белем учагы булуы белән горурланам. Мин шушы учакның яктысы белән килгән сайын байып кайтып китәм. Әгәр дә яшьлегемә кайтып, яңадан мәктәп елларын уздырырга туры килсә, нәкъ менә шушында 1186 Муса Җәлил исемендәге татар мәктәбендә укыр идем. Хөрмәтле мәскәүлеләр, кадерле әти-әниләр, сез дә әлеге форсатны кулыгыздан ычкындырмагыз. Балагызның тәрбияле мәктәптә, тәрбияле гаиләдә, тәрбияле коллективта, белемле коллективта, профессионаллар коллективында һәм иң мөһиме, балаларны ярата торган коллективта булуын теләсәгез, һич шиксез сукмакларыгыз менә мин басып торган бинага илтергә тиеш.